Сәхнәдә Ойбылбылым җыры белән Ал Зәйнәбем төркеме булды. Хәзер, хөрмәтле дуслар, каршы алыгыз сәхнәдә Закиров Булат Кара Урман җыры белән.
Alkışlarınız dostlar. Сәхнәдә Закиров Булат. Закиров Булат, alkışlап алыйк әле, хөрмәтле дуслар. Бик матур, моңлы җырлары өчен. Хөрмәтле дуслар, безнең сюрпризларыбыз, матур-матур номерларыбыз, рәхәтләнеп, рухи азык алып утырылып, чыгышларыбыз дәвам итә. Әйе, хәзер шундый бер эксперименталь перформанс номеры, шуның өчен сез әзерләп торыгыз, кайбер урында үзегезнең акылларыгызны сүндереп торсагыз да була. Ни өчен? Чөнки ул да булса безнең хәзер якын дусларыбыз, сәләт егетләре, ул да булса сезнең алкышларыгыз астында Нурбек Батулла һәм Ислам Валиев. Каршы алыгыз, Shift ДНК дигән эксперименталь номер белән. Рәхим итеп каршы алыгыз.
Nurbek. Alkışlarınız. Үзім де құрғып кеттім. Nurbek Batullah, İslam Valiyev. Alkışlarınız Shift DNK. Шын мәгънәсендә уникаль чыгыш булды әлеге чыгыш. Бізге юқағын айтмадылар, эксперименталь перформанс деп. Достар, ұшадымы? Мәгънәсін аңладыңыз ма? Әйдә сырык әле, ничә кеше мәгънәсен аңлады икән? Кулларны күтәрик әле. Әллә мин күрмим шунда? Әллә аңламадылармы? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 кеше күренә җиткән. Біз тәнәфіс вақытында сәхнә артында сұрап алырбыз Ислам абысынан яки инде Нурбектен. Нурбек абыйдан ул да болса аның мәгънәсен безгә аерым бер аңлатып шулай бирерләр дип ышанып калабыз. Хөрмәтле дуслар, хәзер исә сұрап аласыбыз килә, армадыгызмы? Кәефләр ничек? Бик әйбәт, хөрмәтле дуслар, без инде хәзер сәхнә түренә чакырасыбыз килә. Сезнең алкышларыгыз астында Әбубакирова Зәлия, Су буйлап татар халык җыры. Каршы алыгыз. Әбубакирова Зәлия булды. Су буйлап дип аталган матур татар халык җыры белән. Әбубакирова Зәлия, алкышлап алыйк әле дуслар. Яшь, сәләтле. Мине шунысы сөендерә, шушы яшь, сәләтле егет кызларыбыз
Абдулла Рахимкулов, Бәширә Насырова репертуарынан булган шушы матур моңлы җырларны онытмыйлар, аларны инде үз яшьтәшләре алдында да, халык алдында да чыгыш ясап безгә тәкъдим итәләр. Әйе, һәрбер кешенең үзенең сөйгән җырчылары бар, яраткан җырчылары бар. Кемдер татар эстрадасына ихтирам йөзе белән карап тыңлап тора һәм инде һәр вакытта да шуңа үзенең игътибарын юнәлтә. Кемдер борынгы безнең инде нәселдән нәселгә килгән әби бабайларыбыз җырлап килгән бик матур җырларны, көйләрне көйләп утыралар. Ретро әсәрләрне дә онытмыйча замана белән бергә атласак, Бика Фест алга таба үсәр Алла буйырса, без дә ахәңле, аңлы яшьләр булырбыз иншалла. Әйе, Алиса, менә син инде әйттең Бика Фест дип, менә минем өчен бик мөһим сорауларның берсе, кем әлегә менә шушы матур фестивальдә беренче тапкыр? Кулларыгызны күтәрегез әле. Беренче тапкыр. 1, 2, 3, 4, ну, ondan артык. Әйе. Шактый кеше. Кем 5нче тапкыр? Бар, Аллаш. Кем 15нче тапкыр? Җәүдәт абый, күтәрегез кулыгызны. Шактый Аллага шөкер. Аллага шөкер. Менә инде бик матур йолаларның берсенә әверелде. Ул да булса ихтирам йөзеннән шушындый матур фестивальләрнең берсе. Һәм инде, дуслар, әйдәгез әле бер-беребезгә ихтирам йөзеннән, рәхмәт йөзеннән алкышлап, рәхмәт сүзләрен белдерик әле. Һәм хәзер сәхнәгә без шушы Бика Фест 2015 фестиваленең махсус кунакларын чакырачакбыз. Әлеге шәхесләрне, әлеге җырчыларны сез инде беләсез, алар жюри әгъзалары иде. Тик алар бүген бергә берләшеп, яңа амплуада дисәк тә була, үзләренең дебютларын тәкъдим итәләр. Әйе, Алиса, яңа музыкаль проект. Ләкин безнең өчен таныш йөзләр. Мәсәлән, Бика Фест фестиваленең кунаклары һәм жюри әгъзалары, ул да булса Алмаз Самигуллин белән Гөлназ Батталова. Каршы алыгыз сәхнәдә Алло проекты. Яңа проект. Алкышларыгыз. Яңа проект шуңа күрә кайнар иттереп алкышлап, әлеге җырчыларны каршы алыйк. Özgələnə күңел урын табалмы үзенә. Бер ни кирәк түгел зинһар чакта син күзгәнә. Дөнья матур, дөнья үзгәрә, син карасаң минем күзләргә аңлатырга авыр. Аңлатырга авыр булыр, ләкин сүзләр артык сыман. Күңелем хисләр белән тулы, минем күңелем хисләр тулы. Югалтма һәм югалма, югалтма һәм югалма. Күпме кирәк вакыт ике йөрәкне ничек ялгый. Юлларымны яктыр, син адашма, учак ягый. Барыйк бергә бер үк юлларда, югалмасаң мәңге югалма. Аңлатырга авыр булыр, аңлатырга авыр булыр, ләкин сүзләр артык сыман. Күңелем хисләр белән тулы, минем күңелем хисләр тулы. Югалтма һәм югалма, югалтма һәм
Сәхнәдә Аллу проекты булды. Кайнар алкышлар. Хәзер, хөрмәтле дуслар, каршы алыгыз Татар халык җыры номинациясендә сәхнәдә Сәйдә Мөхәммәтҗанова. Алкышлар. Сәйдә Мөхәммәтҗанова, ул да булса беренче каналда баручы Тавыш дигән телепроектның финалисткасы. Сезнең алкышларыгыз, дуслар, үзебезнекеләр. Әлбәттә инде Бика Фест 2016-ның катнашучысы. Алисия, мөмкин булса без инде хәзер атап үтик бүгенге бик матур чарабызга ярдәм күрсәткән мәгълүмати партнерларыбыз һәм инде иганәчеләребез турында бер-ике сүз әйтеп китәсе иде. Ул да булса, хөрмәтле дуслар, без инде хәзер укып барабыз, сез рәхмәт исеннән үзегезнең алкышларыгызны жәлләмәгез. Гади генә алкышлар булырга тиеш түгел, алар кайнар алкышлар булырга тиеш. Хөрмәтле дуслар, рәхмәт сүзләрен белдерәбез. Ул да булса безнең иганәчеләребез Мардизайн дизайн студиясе, Милли чәчәкләр студиясе, Инглиз теле өйрәнү үзәге Lingua-Like, Галиәскәр Камал исемендәге Татар дәүләт академия театры, Rocket Records тавыш яздыру студиясе,
сәлет стор киемнәр һәм аксессуарлар кибете. Hava Projects медиа компаниясы Первый городской телеканалы. һәм Болгар радиосы. Хөрмәтле дуслар, без инде гомумән барлык үзебезнең мәгълүмати партнерларыбызга, иганәчеләребезгә рәхмәт сүзләрен җиткерәбез. Сезнең ярдәмлек белән бу проект, бу фестиваль булдырыла. Һәм хәзер, хөрмәтле дуслар, сәхнәдә тагын бер махсус кунагыбыз. Ул да булса татар рок музыкасының яңа сулышы Yummy Music берләшмәсе вәкилләре. Быел аларның тәүге альбомнары чыкты. Хәзер сез аларның яңа җырларын да ишетә алырсыз. Димәк, Yummy Music берләшмәсеннән сәхнәдә Oscar and C7, C5 проекты. Каршы алыгыз. Рәхим итегез.